Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram din qardaşlarım. Sizin bilen dua kılma adabların öyrəndə davam etəbiz. Həm İmam Ghazali'nin özünün kitaplarında aytıb ketken, sanab ketken ikinci bir ədəbi, ol maqtavlı həm fazilətləri vaqtlarını faydalanu. Həm indi Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisində aytıb qaldırğan, azan bilen qamat arasında qılğan dua keri qağılmaz degen. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytıb qaldırğan, bunu indi bu hadisini Ebu Hureyre radiyallahu anh rivayet qıla. Көк ишекләре, ислам гаскәре һәм кафирләр гаскәре очрашканда, яңгыр яуганда һәм фарыз намаз кылынганнан соң ачыла. Ягъни көк ишекләре шул вакытларда ачыла. Һәм шуңа күрә бу вакытлардан файдаланып дуа кылыгыз дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтеп калдырган, ураза тотучының дуасы кире кагылмый. Ягъни ураза тоткан кеше нинди вакытта дуа кылса да, ураза тоткан килеш аның дуасы иншалла кабул булачак. Һәм тагын бер инде мактаулы һәм фазилетле вакыт ул инде сәҗдәдә булган вакыт. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтеп калдырган, кылның Аллаһка иң якын булган вакыты ул сәҗдәгә киткән чагы. Һәм шуңа күрә сәҗдәдә дуа кылыгыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дигән. Ягъни сәҗдә вакытында дуалар кабул булу ихтималы күпкә арта. Монда инде мөхтәрәм дин кардәшләрем аңларга кирәк, бу инде нәфил намазлар турында бара. Ягъни сәҗдә вакытында без инде Коръәндә һәм Пәйгамбәрнең сөннәтендә килгән дуалар кыла алабыз. Мәсәлән, ахират белән бәйле, җәннәттән сыену һәм инде гөнаһлар кечерү турында дуа кылырга мөмкин без. Монда инде дөньяви мәшәкатьләр турында сүз бармый. Шуңа күрә инде сәҗдә вакытында нәфил намазларда күбрәк Раббана дуаларын укырга мөмкин, мәсәлән. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтеп калдырган, рукуъ белән сәҗдәдә Коръән укудан тыелдым һәм рукуъта Аллаһ Тәгаләне, Раббыгызны олылагыз, ә сәҗдәдә исә дуа кылыгыз. Чөнки дуа кылыр өчен иң уңайлы вакыт ул сәҗдәдә булган халәтебез. Менә шулай итеп инде Аллаһ Тәгалә безгә шу мизгелләрне, шу вакытларны файдаланып, ягъни ураза тоткан вакытында, сәҗдә вакытында Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү бик шундый файдалы һәм фазилетле вакытлар булып санала. Аллаһ Тәгалә инде шу мизгелләрне файдаланып безгә инде безнең дуаларыбызны кабуллардан кылсын иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.